Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең республика филиалы лабораториясендә кырткычларга каршы көрәштә биологик препаратларны куллану буенча күп кенә тәҗрибә үткәрелә. Лаборатория хезмәткәрләре районнарда белгечләрне үсемлекләрне саклауның иң нәтиҗәле ысуллары белән таныштыра. Үсемлекчелектә кырткычларга каршы химик чаралар куллануга алмашка биологик препаратлар килә. Әсрар Фәхретдинов тәҗрибәле умартачы кырткычларга каршы көрәшүнең яңа алымнары белән кызыксына. Ул вредительләр уничтожать итмичә инде. Булмый алар белән көрәшмичә никак булмый. Шундый белән инде. Алар белән көрәшмәсәк инде безнең урожайныслары бик аз була. Энтомофаг препараты электән үк билгеле. Татарстанда ул узган гасырда ук барлыкка килгән, тик әллә ни кулланыш тапмаган. Үзәк белгечләре күптән онытылган бу препаратны кабат куллану ягында. Вот мы сейчас начали восстанавливать. Хәзер без бу эшне яңадан торгызырга булдык. Бүгенге көндә үзебездә 6 төр энтомофаг ясыйбыз. Аларның өстенлекләре бик күп. Беренчедән, алар табигатьтә бар. Ләкин кышны авыр чыгулары сәбәпле без аларны лаборатор шартларда үстерәбез. Икенчедән, химик препаратлар күп кулланылган җирләрдә алар булмый. Ягъни алар химия аз булган җирләрдә генә була. Әлеге препарат агулы химикатлар куллануына киметергә ярдәм итә. Чөнки соңгылары үсемлекләр өчен түгел, файдалы бөҗәкләр, бигрәк бал кортлары, шулай ук авыл хуҗалыгы терлекләре кешеләр өчен дә зыянлы. Энтомофаглар куллану экологик яктан чиста азык-төлек продуктлары алуда беренче алым. Если, например, мы у себя на участке хотим получать... Әгәр без үз бакчабызда кортсыз алмалар, борчак үстерергә телибез икән, шушы трихограммаларны чыгарга була. Ул кечкенә күбәләк, паразит семьялыгына керә. Табигатьтә 5 көн генә яшәсә дә, шул вакыт аралыгында күп кенә зыянлы бөҗәкләрне юк итүгә сәләтле. Инде ярты гасырга якын халыкның үзәгенә үткән Колорадо көңгезенә каршы бөҗәк үстергәннәр. Кандал сыман подизос бөҗәге көңгез белән туклана. Җәй көнне Америкадан кайтарылган әлеге бөҗәкләрне безнең климат шартларында бәрәңге кишәрлекләрендә сынап карарга җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы.